Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Татарстан газетасының журналистлары, muhterem ветеранлары, дуслары һәм укучылары. 100 yıl Татар халкының трибунасы, энциклопедиясы, кыйбласын күрсәтүче байрагы булган. Бер заманда да үз дәрәҗәсен төшермәгән һәм халыктан ерагаймаган дәүләт басмасына 100 ел тулды. Нәкъ 100 ел элек эш дип аталган газетаның беренче саны дөнья күрә. Ул еллардан бирле газетаның исеме 6 тапкыр үзгәрә. Төрле елларда эш, Татарстан хәбәрләре, Татарстан, Кызыл Татарстан, Совет Татарстаны, Социалистик Татарстан исемнәре белән чыга ул. Ватан Татарстан исемле газетага 1992 елда бирелә. Без әлеге газетаның тарихы турында бик күп сөйли алабыз. Әйтегез, хәзер барыбыз да игътибарны экранга юнәлтеп, тарихи мизгелләрне искә төшерик. Саналганга, гыйлем алуга булган омтылыш башкаларга караганда бик күпкә артыграк. Татарның кимлеген канына сеңдергән патша Россиясе бу халыкны караңгылыкта тотуның бөтен чараларын да күргән. Бары тик 1905-1907 елгы беренче революция елларында гына татарга үзе хыялланган хөррият елмая. Сибирьгә яшәгән татарлар шушы еллар аралыгында гына да үз телендә 95 исемдәге газета-журнал алдыра башлый. Ләкин бу алтын чор озакка бармый. Автономияле Татарстан Республикасында 1980 елларга кадәр нибары бер татар газетасы чыгып килә. Чорлар белән аның исемнәре үзгәрә. Эш, Татарстан хәбәрләре,
Татарстан, Кызыл Татарстан, Совет Татарстаны, Социалистик Татарстан һәм бүгенге Ватаным Татарстан. Шушы бер гасырлык дәвер аралыгында 3 мәртәбә хәреф алыштырырга туры килә. Гражданнар сугышы, Идел буендагы коточкыч ачлык, аяусыз колхозлаштыру, сәяси дошманнар эзләгән шомлы 37-нче еллар, дәһшәтле Ватан сугышы, бөек җиңү тантанасы, илне төзекләндерү, бөек төзелешләр чоры, СССР таркалу, Россиядәге кайнар нокталар. Буларның барысы аша да күтәрергә мәҗбүр була халык газетасы. 100 еллык тарихны бизәмичә, ничек бар шулай ташка баскандай теркәп барган. Хакимиятның халыкка карата булган таләп күрсәтмәләрен генә җиткереп бармыйча, халыкның шул хакимияткә карата булган мөнәсәбәтен, гызыр мөнәсәбәтләрен, үпкә рәнҗүләрен җиткереп урнаштырган. Ярамаган чакларда да газета әлеге миссияне үтәми кала алмаган. Халыкның асыл ул-кызлары да бүгенгәчә шушы бер гасырлык басма иясендә. Бүген милләткә хезмәт итү теләге белән янучы башка бик күп татар басмалары да дистәләп, йөзләп исәпләнә. Әмма зур халыкка моңа күксенә торасы юк. Чөнки ни генә сөйләсәк тә, милләтнең бер гасыр элек яшәүдән туктаган асыл матбугат чараларын, традицияләрен үзенә сеңдереп калдырган олы газета бүген дә үз максатына хилафлык китермәс өчен халык белән хакимият арасында булган күперне заманча итеп кору эшен кайырта. Ватаным Татарстан бүген халкыбызның киләчәккә барганда таянып торасы. Безнең алкышлар. Ватаным Татарстан газетасының юбилее белән Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле котлый. Сәнгать җитәкчесе Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Айдар Фәйзрахманов. Milli ahenk дип аталган композиция.
Ватаным Татарстан Россия төбәкләре арасында бүген дә иң абруйлы газеталарның берсе. Аның ил күләмендә иң зур тиражлы милли басма буларак Россия матбугатының алтын фондына кертелүе әнә шул хакта сөйли. Республикабыздагы иҗтимагый, сәяси һәм икътисади вакыйгалар белән бер рәттән татар халкының мәдәни тормышын яктыртып, нәтиҗәле хезмәт куюыгыз өчен газета коллективына, ветераннарга олы рәхмәтемне җиткерәм. İcadi күтәренкелек һәм яңадан-яңа уңышлар, исәнлек саулык, имин тормыш телим сезгә. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Президенттің юғарыдарға хақлы сүзләренә рәхмәтебезне җиткерәбез. Һәр чорда редакциянең байлыгы, үткен каләмле, саллы сүзле, көчле журналистлар, гомерләрен газетадан башка күз алдына да китерә алмаган кешеләр булган. Хезмәт кенәгәсендә бер генә эш урыны, республиканың иң төп газетасы гына билгеләнгәннәр дә аз түгел. Мисал өчен, 2018 елның 16 мартында баш мөхәррир урынбасары Габделбер Ризвановның редакциядә эшли башлауына 46 ел тулган. Дуслар, монда алкышларга да булады диюбез. Буыннар алмаштыра. Лаеклы ялга киткәннәр урынына башка каләм ияләре килә. Ә ветеран журналистларга карата хөрмәт, кадер яши. Алар бүген дә безнең арада һәм без аларга мең рәхмәтле. Шуннан да Ватаным Татарстанның 100 еллыгы булган ветераннар бәйрәмебезнең кадерле кунаклары Мөнир Абдуллин, Әнәс Әмирханов, Касым Тахаутдинов, Илсияр Хайруллина, Мөнир Әхриуллин, Лүтфия Фатшатова, Асия Юнысова, Флёра Шәмсетдинова, Госман Гомәр, Роза Рәхмәтуллина, Нургали Булатов, Габилә Кәримуллина, Әхәт Сафиуллин, Дмитрий Бунтуков. Клара Каримова, Модарис Мустафин, Максине Гатаулина, Альберт Хасанов, Нариман Камалов, Ильдус Рахимов, Гульниса Хунджанова, Сания Ярулина, Раис Мапат. Казан федераль университетінің журналистика һәм медиа коммуникациялар мөхәррирлекләре студентлары тапшырды. Студентлар университетының беренче курсыннан матбугат чаралары белән шул исәптән Ватаным Татарстан белән дә тыгыз иҗади хезмәттәшлек итә. Ә без бүгенге юбилейны дәвам итәбез һәм хәзер сәхнәгә газетаны котларга диеп Татарстанның халык артисты Рөстәм Закировны дәшәбез. Афарим Акчурин музыкасы Хәсән Туфан сүзләре агыла да болыт агыла.
құтлауы. Татарстан Татарстан газетасының muhterem авторлары, хезмәткәрләре һәм укучылары. Хөрмәтле Миңназим Әүләтулла. Ватаным Татарстан газетасының 100 еллык олы истәлекле юбилейы белән барыбызны да чын күңелдән котлыйм. Республика җитәкчелегендә күп еллар эшләр дәврендә без сезнең белән һәрчә эшлекле һәм әйтелгән таләпчән мөнәсәбәттә булдык. Һәр көн матбугат карауның иң элек татарча газета журналларынан башлый. Алар арасында иң беренчесе Ватаным Татарстан газетасы. Аның эштәлегенә тапшыр. Бу инде минем яшь чаклардан ук гадәтемә кергән амал. Чөнки мәктәптә укыган елларда Кызыл Татарстан газетасын әтиемә һәр вакыт горурланып, кычкырып укып бирә идем. Бүгенге көндә зур эшләр башкаручы, Яңарыш фондының игелекле эшләрендә дә фикердәшләр булып, янәшә сезнең белән атлыйбыз. Үзара теләктәшлек өчен бик зур рәхмәт сезгә. Ватаныбыз Татарстанга, туган халкыбызга, алга таба да бердәм булып хезмәт итәргә язсын. Иншалла, без булдырабыз. Алмаз баласының музыкасы Роберт Әхмәтҗанов сүзләре. Кояшларың белән килсин миңа. Татарстанның халык артисты Резида Гали. Резида Галипова. Уллы Мөхәммәтшин газета эшчәнлегенә зур дәүләт эше дип карый. Кайгыртучанлыгын күрсәтә һәм әлбәттә юбилей уңаеннан үзенең тәбрикләү сүзләрен җиткерә. Игътибар экранга. Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр. Ватаным Татарстан газетасының 100 еллык юбилее
бөтенебез өчен зур бәйрәм. Редакция хезмәткәрләрен, барлык хәбәрчеләрне, газет укучыларына, татар матбугатының шау тарихы булган Ватаным Татарстан газетасына 100 ел тулуы уңаеннан ихлас тәбрик итәм. Ватаным Татарстан төрле җирләрдә яшәүче халкыбызны Татарстан белән бәйли. Газета милләтебез мәнфәгатен кайгыртып, аның сәяси иҗтимагый тормышын яктыртып тора, киләчәккә рухландыра. Ватаным Татарстан битләрендә республиканың 100 еллык иң тулы һәм төгәл тарихы сакланып бара. Газетаны чыгаруда төрле елларда халкыбызның талантлы язучылары Алиаскар Камал, Галимҗан Ибраһимов, Хәсән Туфан, Муса Җәлил, Мөхәммәд Садри, Нури Арсланов, Фатхи Бурнашлар эшләгән. Алар безгә бик кыйммәтле мирас калдырганнар. Мин Ватаным Татарстанда эшләүче һәр кешенең киләчәктә дә газетаның абруен һәм традицияларын саклап калу өчен намус белән хезмәт итүен телим. Ватаным Татарстанның бер гасырлык юбилее яңа проектларны тормышка ашыра башлау өчен дә булай вакыт. Алга зур максатлар куеп, тормыш казанында кайнап яшәгез. Һәр вакыт иҗади үсештә булыгыз. Сезгә сәламәтлек, актив һәм нәтиҗәле эшләвегезне теләп калам. Юбилей белән сезне, хөрмәтле коллегалар. Бер әңгәмәдә аның тәмен журналистлар һәм артистлар гына белә торгандыр дип җавап бирә. Бүген редакциядә җиң сызганып эшләүче фидакарьләр арасында 2 филология фәннәре кандидаты бар. Зур уңышларга ирешкәннәре өчен хөкүмәт бүләкләренә лаек булучылар да бихисап. 2 кеше фидакар хезмәт өчен медале, 7 кеше Казанның 1000 еллыгы медале белән бүләкләнгән. 6 кеше Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, бер журналист Татарстан Республикасының атказанган масса күләм коммуникацияләр һәм матбугат хезмәткәре дигән мактаулы исемгә, 2 хезмәткәре Татарстан Республикасы президентының, 5 кеше Дәүләт Советының, 6 кеше Татарстан премьер-министрының рәхмәт хатларына лаек булган. 3 кеше Казан шәһәре башкарма комитетының, 7 кеше Татмедианың мактау грамоталары белән бүләкләнгән. Редакциянең 11 журналистында абруйлы Бәллүр каләм статуэткасы бар. Дуслар, алкышлап үтик әле, бу чынлап зур җиңүләр. Юбилейларны тәбрикләр өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, журналистлар берлеге рәисе Римма Атлас кызы Радиковны дәшәбез. Безнең көчле алкышлар, хөрмәтле кунагыбыз сәхнәгә. Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать, хөрмәтле каләмдәшләр, хөрмәтле ветераннар, хөрмәтле кунаклар, ихлас күңелдән барыгызны бәйрәм белән. Әлбәттә, инде мин сүземне башта рәсми вазифадан башлап җибәрергә тиешмен. Газетаны гамәлгә салучы Дәүләт Советы һәм хөкүмәт исеменнән тәбрикләргә тиешмен һәм рәхәтләнеп мин бу вазифаны башкарам. Бәйрәм белән, 100 еллык бәйрәм белән. Совет Республикасы оешып кына килгән елда дип әйтик инде, татарлар гамәлгә газеталар сала башлаган. Ул Уфада да ачылган татар телендә газета, инде Кызыл таң газетасы 100 еллыгын билгеләп үтте. Мин ул бәйрәмгә барып та кайттым. Бүген дә алар безгә кунакка килгәннәр Уфадан. Каләмдәшләребез, аларны да сәламләп алсак була. Алар да 100 еллык бер гасырның тарихы газета. Казанда эш газетасы барлыкка килгән. Ул елда газет алдында куелган максатлар безгә инде барыбызга тарихтан билгеле. Газета ул чорда агитатор булырга тиеш булган, пропагандист булырга тиеш булган һәм әлбәттә оештыручы булырга тиеш булган. Һәм бу вазифаны, оештыручы вазифасын, милләтне үз тирәсенә
жиюшы вазифасын Ватаным Татарстан газетасы бүгінгі күнде де бик матур итеп тапшырып бара. Халық газетасы деділер, халық шам газеты деділер Ватаным Татарстанна. Ол шынап да нәк шулай дұрыслыққа туры келер. Халық хотлар яза. Ниндикне huzuru bulmasınmı? Hatta indi почтальон газетаның бірер санын китеріп жеткірмесе де, bu нинди хәл, зарығып күтіп ятабыз, неге бізге газеті Ватаным Татарстанна алып келмейлер деп рәхмәт хатлары язалар. Шынап та бүгінгі күнде bu әрбір редакцияда да олай түгел bu традициялар юққа шыға башлады. Ватаным Татарстанға халық шынап та бик нык ышана. Өзім үз құлағым белән ишеткәнем бар. Сен қаян білдің мұны деген сұрауға Ватаным Татарстаннан оқыдым. Шунда язганнар еді. Ватаным Татарстанда жазылған нәрсе ол шынап та закон дәрежесінде халық тарафынан қабыл ителә. Рахмәт сезгә, коллегалар, моның өчен. Әлбәттә, талантлы журналистлар эшли. Үткен каләмле журналистлар эшли Ватаным Татарстанда. Безнең инде дәүләт советында да кайчак татар телендә укый белгән кайбер депутатлар нәрсә язалар инде булар, ничек инде булай булырга мөмкин дигән сораулар бирәләр. Миңа да мен Назимның үзендә дип шалтыратып кирәген биргәлиләр. Ләкин минемчә газета шундый булырга тиеш. Ул чынлап та кыю булырга тиеш. Ул чынлап та чын мәгънәсендә халык мәнфәгатьләрен якларга тиеш. Безнең газетабыз шундый. Без өчен дә бик зур рәхмәт. Соңгы вакытта ниндидер шундый бәхәсләр туа башлады. Инде интернет баса безне, газеталар яшәмәс инде, күп булса да фәлән ел калгандыр аларның тормышы дигән сүзләр. Минемчә ул алай түгел. Газетаның укучылары булса, ул газета һәм журналистлар инде редакторларның халыкның тормышын тирәннән белсәләр, яклый белсәләр, кыю менә шулай курыкмыйча яклап чыксалар, андый газета мәңге яшәр. Мәңге яшәгез. Бик рәхмәт сезгә. Бик рәхмәт инде. Бүләкләр тантанасына күчәбез. Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте, Татарстан Республикасы Дәүләт бюджет учреждениесе Ватаным Татарстан газетасы редакциясенә тапшырыла. Сәхнәгә газетаның редакторы Миңназым Сәфәровны чакырабыз. İstediğin foto düşük. Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте, шулай ук Гыйматова Гөлинә Шәйхелислам кызына, әдәбият һәм сәнгать бүлеге мөхәрриренә игълан ителә. Pedagog xizmat uchun medali bilan Minxat Bizning kuchli olqishlar, bizning qo'llashlar tantanasi. Матбугат һәм массалык белән коммуникацияләр федераль агентлыгының мактау грамотасы Хөснүллин Илнар Халил улына, баш мөхәррир урынбасарына тапшырыла. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисенең рәхмәт хаты Ризванов Габдилбер Газиз улына, баш мөхәррирнең беренче урынбасары җаваплы сәкәтlikкә бирелә.
Мөхәррире чакырыла. Әлбәттә шундый ук истәлектәге рәхмәт хатына Хәйретдинова Фәнисә Исмәгыйль кызы, компьютерда җыю операторы да лаек дип табылды. Тәбриклибез. Kızlar bizning alkışlar, təbriklər sizləri. Hətta bir rəhmət sizlərə. Кішкенә бүләк. Менә 1918 елда 100 ел элек безнең журналистлар берлеге дә оешкан. Кем оештырганын дисәгез, шул ук эш газетасы журналистлары, Знамя труда эш газетасы журналистлары һәм Ханаш дигән газета, Чуваш телендә чыга торган газетаны шул 3 редакция җыелып журналистлар берлеген оештырганнар. Без инде бу бәйрәмне ноябрь-декабрь айларында уздырырга җыенабыз. Журналистлар берлеге исеменнән безнең шундый традициягә кергән кечкенә генә бүләгебез, чәй сервизы. Чөнки без шулай дип үзебез фикерлибез. Иң яхшы материаллар планеркаларда тумый. Алар әпләшеп чәй эчеп утырганда туа. Шулай булсын. Hörmətli jurnalistlar, rivayətlərində sizə səhnəmiz turunda dəşəmiz foto göstərişi. Nəsə, beynəm keyfi doğru gəlib salda biz rəhmət. Hayırlı güç, hürmetli dostlar, kollegalar, kadirli veteranlarımız, Respublikamızın en ülken hem en muhterem gazetelerinin birisi Vatanım Tataristan'ın 100 yıllık юбилейі оңайынан Татмедиа матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгы исеменнән, аның җитәкчесе Айрат Ринат улы Зарипов исеменнән чын күңелемнән сезне тәбриклим. 100 елда эчендә газета төрле исемнәр астында басылып чыкса да, ул үзенең рухын, эчтәлеген саклап килә. Татар халкына фидакарь хезмәт итүен дәвам итә. Бүгенге көндә Татарстан Республикасында Ватан Татарстан газетасы ул рәсми матбугат органы да социаль әһәмияткә ия булган, көн кадагында торган актуаль темаларны һәм сорауларны яктыртучы басма булып та тора. Һәм әлбәттә ул фикер алышу мәйданы да бүгенге көндә. Zaman talепlerine туры килеп итте, ремонтласына да итеп китте. Редакция бүген актив рәвештә интернетта үз эшчәнлеген алып бара. Сайтның бүгенге көндә 25 меңнән артык укучысы бар. Редакция журналистлары республикада үтүче төрле һөнәри бәйгеләрдә катнашып зур дәрәҗәләргә ирешә. Әлбәттә, бу зур казанышлар газетаның туры дөрес юлдан бару турында сөйли. Алга табада, газетага да, сайтка да укучылар санының артканнан арта баруын һәм зур казанышларга ирешеп, яңа үрләргә ирешеп, иминлектә, саулыкта, бәхеттә яшәүебезне теләп калам. Редакциянең зур байлыгы ул аның кешеләре, ул аның хезмәткәрләре. Һәм бүгенге көндә редакциядә иҗади, талантлы, фидакарь, яшь һәм өлкән яшьтәге журналистлар эшли. Әйдәгез аларны тәбрикләүдән дәвам итик. Сезнең рөхсәтегез белән бүләкләү тантанасына күчәбез. Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының рәхмәте белдерелә. Шәрифуллин Наил Искәндәр улы махсус хәбәрчегә. Махсус хәбәрчегә.
Сұңғатова Илюсе Рафис қызына сәркәтипке. Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгының мактау грамотасы тапшырыла. Минхажева Илюсе Камил қызына корректорға. Безнең алкышлар төн результатта бәйрәмләребез барлык журналистларны һәм Гомумән Татарстан газетасы коллективында эшләүчеләрне чын күңелдән тәбриклибез. Һәм сәхнәгә Вәли Улда Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнә. Шундай ук мактау грамотасы белән бүләкләнә Рөстәм Нурислам улы Миңнуллин, дизайнер. Барыбызда сәхнә түрендә эшләбез, фото ясар өчен. Безнең көчле алкышларыбыз астында әлбәттә. Bunday tantanalı ilişkilerden elbette tanrıdatın kaldığı bir mühim hem gereklidir. İlgili Fərisində sizni səhnə... Qazan şəhəri Başqarma Komitetinin maqtau gramotası Qaliyeva Rəsimə Mullayan qızına tapşırıla. Xanlar һәм социаль məsələlər bölügü xəbərçisinə. Bizning güclü alkışlarımız һәм bizni səhnə türünə fonduna şörüşün çağırırız. Sametli fotosuyla. Kollegalara icra yolcular dilimiz. Orada indi əlbəttə damağı da dərrəv kilib qul şahı qalsa Kırmızı O adamın çalışımızı kartılarına öptük. Bazar Nuru Halk Oyun Kraları Orkestri başlarında Tatar halk kilerine hizmetin varız. Garmonlarda Tatarстанның атказанган артисты Наил Сәгъдиев, Булат Хисмәтов, Зиннур Садыков.
Virtuoz muzikantlarımızdan güçlü alkışlar. Әлеуметтік қадір қыздарымыз, олар болашақ журналистler. Bilgiler 2012 yıldan alıp Odanın Tataristan redaktsiyasına başladık deyip Hayriye işlerin başlap yürüyüşü jurnalist Gülgüne Şihabova. Hayriyeçilikning başında Odanın Tataristan muhtajlar bilen iğaneçiler arasında köpür sallışı rolünde olsa, sonra endi estrada, teatr artistlari qatnashında zor Hayriye konsertlari da uzdırıla başladı. Şu günden başlap bugünkü kadar Vatanım Tataristan gazetesi redaksiyasi İhtibar 9 Hayriye konserti uzdırdı. Ağır halde kalgan Diana Salihova, Kamila G'ibadulina, Roza Fathiyeva, Kamal Zaripov, Elvira Burxanova, Ayzat Şamiyev, Liliana Sabirova, Lenar Galimulinlarga yordam qo'lini so'zdi, yordam etdi. Afarin, rahmat sizga. İzleyicilerimiz kabul olsun. Юбилей сахнасында қалғаны конкурстар лауреаттары Гүлспирин Абдуллина, Азат Абитов, Айсулу Габдинова, Ранис Габбазов. Резван Хаким музыкасы Марат Кабиров сөздері «Юллар күтә». Қаршы алыңыз. Yollar gider,
Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы